4-нче мәктәп укучылары рус теле һәм әдәбияты дәресен көтеп алалар, чөнки яраткан укытучылары Фаине Сабирҗанова һәр дәресне кызыклы итеп алып бара. Инде 40 елдан артык ул балаларга белем һәм тәрбия бирә. Эшли башлаган елларда булган укучылары белән хәзерге заман балаларында аерма булуын, бүген аларның телефон, интернетка өстенлек бирүләрен яшерми укытучы. Беренче елларда, мин эшли башлаган елларда балалар күбрәк укыйлар. Китап белән күбрәк мәшәкать булган иде аларның. Ә хәзер әзрәк укыйлар. Күбрәк телефонда утыралар. Шигырьләрне бирсәм ятларга, аларны тоже эзлиләр интернетта. Фаине Фаид кызының дистә еллар буе үз һөнәренә тугры калуы сокландыра. Ул кайчандыр кечкенәләрне кулларыннан тотып язарга да, аннан соң рус әдәбиятына карата хөрмәт тә уята. Укучылары арасында кемнәр генә юк. Зур уңышка ирешкән шәкертләре белән остаз чын күңелдән горурлана. Яхшылык белән искә алам. Аларның алган премияларының грантлар буенча мин сокланам. Сценарага барып карасам, бик матур күренәләр алар миңа. Иң яхшы минем укучыларым Айдар Сулейманов, шундый матур малай, тыйла миңа шундый матур җырчы булып. Үз эшенә җаны тәне белән бирелгән, һәркемгә дустана мөнәсәбәтле педагогны коллективта да хөрмәт итәләр. Хезмәттәшләре аның турында уңай фикерләр генә җиткерә. Фаина Фаизовна – опытный педагог, интересный человек, всегда творчески подходит ко всем мероприятиям, умеет увлечь детей литературой. Ее ученики всегда принимают активное участие в различных конференциях, конкурсах и занимают довольно-таки высокие места. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.